Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Заманча ярыш Яшел Үзәндә иң көчле киберспортчылар көч сынашты. Сират күперен кишкән әдип Кәрим Тинчурин театрында язучы, әдәбият галиме һәм җәмәгать эшлеклесе Ринат Мөхәммәдиевны юбилее белән тәбрикләделәр. Академикның тормыш китабы Казан Федераль университеты профессоры Җәүдәт Хөсәйновның гомере буе җыйган афоризмнар китабын тәкъдим иттеләр. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 13 декабрьдә дә чагыштырмача салкын, көньяк көнчыгыштан көчле җил. Иртән 23 градуска кадәр, көндез 19 градус салкын. Юлларда урыны белән бозлавык. Иртәгә Владимир Путин туры элемтә барышында елга йомгак ясаячак. Быел тарихта беренче мәртәбә туры элемтә матбугат конференциясе белән берләштерелгән. Президентка сораулар телефон, СМС, социаль челтәрләр һәм видео буенча кабул ителә. Миллионнан артык сорау инде алынган. Сорау бирү тәртибен Мәскәү Путинга.ру сайтында ачыкларга була. Сорауларның темалары беренче урында социаль сәясәткә, икенче урында сәламәтлек саклау, торак һәм торак коммуналь хуҗалыгына багышлана. Исегезгә төшерәбез. Матбугат конференциясе белән берләштерелгән зур сөйләшү 14 декабрьдә уза. Президент белән туры элемтәне белгечләр аралашуның иң нәтиҗәле ысулларының берсе дип саный. Эфирда яңгыраган һәр сорауга җавап алына. Белгечләр сорауларга җаваплар арасында Владимир Путин тарафыннан алда торган сайлауларда катнашу турындагы карар да бар дип раслый. Бу хакта президент узган атнада белдерде. Наш лидер есть один, вот есть, тем более, знаете, вот мы всегда рассуждаем даже вот в кругу, ну из колен встали. Безнең әйдәүчебез берәү генә. Без барыбызда фикер алышабыз. Без турайып бастык. Россия көчле булганда, димәк, бу үз илең өчен горурлык та дигән сүз. Махсус хәрби операция бара. Бу эштә барыбызда үз өлешен кертергә тырыша. Россия каһарманнарын бүләкләгәндә, аларның гаилә әгъзаларына, ветераннарның үзләренә булыштык. Ватанны яклаучылар фонды булдырылды. Фонд булмаганда ветераннар безгә килә иде. Ә хәзер без аларга фондка барып, бирдә барлык мәсьәләләрдә хәл ителәчәк дип әйтәбез. Чөнки булар барысы да Россия президенты һәм республика рәисе җитәкчелегендә башкарыла. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Шулай ук Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар 305 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Указ 2023 елның 31 декабренә кадәр гамәлдә. Хөкүмәт йортында Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елына йомгак ясалды. Татарстан быел авылларда төзелә торган объектлар саны буенча алдынгылар рәтендә. Әһәмиятле объектлар шәһәрләрдә дә кертелде. Казанда яңартылганнан соң Fashion исемендәге сәнгать училищесы, Буада драма театры ачылды. Шулай ук мәдәни башкала проекты бер ел эчендә үз чараларына 50 меңнән артык кешене җыйды. Тагын 90 меңнән артык кеше онлайн режимда карады. Тагын бер мөһим элеккеге ЦУМ бинасы белән бәйле. Хәзер ул халыкара һөнәрчелек үзәге итеп үзгәртелә. Бу идеяны тормышка ашыру киләсе 2024 елда дәвам итәчәк. Безнең хоры гадәтләребезгә тагы бер игътибар бирү өчен без быел бик тырыштык кешеләргә безнең тарихыбызны, безнең мәдәниятебезне күрсәтергә. Бик күп проект бар федераль ярдәме белән тормышка ашыруга һәм без бергә эшлибез. Физик күнегүләр һәм компьютер уеннары комбинациясеннән торган яңа спорт төре фиджитал спорт алга бара. Иң көчле киберспортчылар өчен ярышлар үткәрелә. Аларда бу ике активлык берләштерелә. Беренче уеннар Яшел Үзәннең 18-нче лицейында узды.
Джойстиклары белән коралланган егетләр башта интерактив уеннар уйныйлар. Монда футбол, баскетбол, көрәш һәм стратегик уеннар бар. Аннан соң уен исәбен саклап чын кырга чыгалар. Суммада күбрәк гол керткән команда җиңәчәк. Физик күнегүләр һәм компьютер уеннары комбинациясеннән торган яңа спорт төре Digital спорт алга бара. Кирилл Двоеглазов 8 яшеннән профессиональ рәвештә футбол белән шөгыльләнә, приставка уйнарга ярата. Ә менә чын һәм цифрлы дөнья берләшкән ярышларда беренче тапкыр катнаша. Бүген бездә Digital спорт, ягъни виртуаль футбол һәм чын уен. Виртуаль футболны 2-2 уйнаячакбыз. Чын уен 3-1 булачак, ягъни 3 кырда һәм берсе капкачы. Мондый уен киңлектә ориентлашу, хәтер стратегик планлаштыру һәм хәтта кечкенә кул моторикасына уңай ыгынты ясый. Digital уеннары күпчелек иҗади индустрияләрдә яшь талантлар ала торган креатив дизайн, IT программалар эшләү, компьютер графикасы һәм уеннар уйнау мөмкинлекләре бирә. Аларның барысы да үз яшьләрендәге профессиональ футболчылар, физик әзерлекләре дә бар. Әгәр дә интерактив спорт төрләрен алсак, мәсәлән, футбол, баскетбол, анда моторика һәм баш мие активлыгы мөһим. Нигездә киберспортның нәтиҗәсе кешенең фикерләү сәләтенә бәйле. Digital үзе 2022 елдан бирле актив үсештә. Инновацион дисциплина федерациясе Татарстан рәисе ярдәме белән яшьләр арасында әлеге чараларны популярлаштыру һәм үткәрү белән шөгыльләнә. Бу бик мавыктыргыч спорт төре. Цифрлы рәвештә дә уйнарга була. Аннары инде чынбарлыкта. Балаларга бик ошый. Бу мавыктыргыч спортны үстергә кирәк. 2 көн дәвамында безнең шәһәрнең 12-18 яшьлек 190 укучысы 5 дисциплинада ярышты. Digital футбол, баскетбол, стратегия, көрәш һәм ритм симулятор. Ә җиңүчеләр Казандагы республика турнирында шәһәребез исеменнән чыгыш ясаячак. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Костин, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Баулылар Камал театр сәхнәсендә. Анда 23-нче Идел йорт конкурсында җиңү яулаган театр коллективлары бүләкләнде. Идел йорт конкурсы Татарстанның һәм Россия төбәкләренең театр коллективларын җыя. Конкурсның төп максаты һәвәскәр театр коллективларына ярдәм итү, үзешчән артистларның һәм режиссерларның иҗади мөмкинлекләрен киңәйтү. Гран-при иясенең сәхнә әсәрен тамашачылар Галиәскәр Камал сәхнәсендә күрә алды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Театр милләтебезнең көзгесе. Конкурс татар халкының милли үзенчәлекләрен саклау программасын тормышка ашыру кысаларында уза. Аның географиясы киңәя, быел да бездәге халык театрлары катнашты. Аның дәрәҗәсе арткан елдан-ел. Буның сәбәбе фестивальнең күпкә канаты дип әйтәсем килә минем. Аның беренчесе безнең татар халкында, татар күңелендә театрга булган мәхәббәт. Безнең битендә максатыбыз бер, үзебезнең татар телен мәдәниятен саклап калу. Бу инде менә шундый бер туплап тора торган бер чара булып тора безнең. 23-нче Идел йорт театр коллективлары бәйгесенә быел Россиянең төрле төбәкләреннән 45 гариза килгән. Шуларның 12се финалга үтеп Казанда үз спектакльләрен күрсәтте. Алар сайлаган пьесалар, алар сайлаган темалар бүгенге көндә бик актуаль һәм бик тә күңелне юата. Аларның сәхнәдә тотышлары профессиональ артистлардан бер дә ким түгел. Быел бәйгедә авыл җирлекләреннән катнашучылар күп иде. Бу Татарстандагы театрларның үсеш дәрәҗәсе турында сөйли. Кешеләр бу атмосфераны ярата, театр белән яши. Бу Идел йорт конкурсында 12 коллектив финалга үтте. Шулар арасында 2 генә коллектив авылдан. Арча районы Иске Ашыт авыл клубында минем әлемнең исемен йөрткән Саяра халык театры эшләп килә. Шушы театрны бетермәү максатыннан мин шушы коллектив белән эшләп, гел аларга булышып ярдәмләшеп шулай бергә эшлибез. Идел йорт бүләкләү тантанасы артист спектакль белән башланып китте. Артист булу җиңел һөнәр түгел, әмма театрга бер кирсәң чыгу юлы да юк. Сабан туй вакыты җиткәч атлар ярсый диләр бит. Шуның кебек ул театр вакытына җиткәч тә инде йөрәкләр җилкенә башлый, үзеннән үзе инде дулкынлануы да, шатлыгы да, кайгысы да театр белән бергә үткәрәсең бит менә. Зур чараның нәтиҗәсен җиткерә торган көнебез. Шуңа күрә күңел шатлана. Без 55 коллектив курадык. Шуның 12се финалга узды. Бүген без аларга мактаулы урыннар бирә. Шуңа гына шатланабыз. Җиңүчеләрне төрле номинациялар буенча бүләкләделәр. Иң яхшы ир-ат һәм хатын-кыз рольләре исеменә Рөстәм Хананов белән Әлфия Якупова лаек булды. Ниһаять, быел да конкурста йомгак ясалды. Нәрсә кирәк соң бу конкурслар? Телебезне сакларга,
büyük halkımızın saklарға, ғажайып тарихымыздың сақларға керек. Һәм театр коллективларына бик зур рәхмәтемне җиткерәм. Гран-при исеменә лайык булган Баулы халык театры Туфан Минуллинның «Шулай булды шул» әсәрен Камал театры сәхнәсендә куюга иреште. Җиңүче төркемгә 500 мең сумлык акчалата бүләк тә тапшырылды. Бу ел менә шушындай зур җиңүгә ирештек. Көтмәгәндә булды әлбәттә. Без инде гран-приларга өметләнмәгән идек. Нинди булса призлы урын булса дип өметләнгән идек. Артыгы белән өметләребез акланды булды. Менә шул классиклар белән бер рәттән шулай ук Туфан Минуллин шулай булды шул әсәренә мөрәҗәгать иттек. Узак эшләдек дип аны бер ярты ел эшлибез инде. Без үзешчән сәнгать ул профессионал театр түгел. Теге артистларыбызны өйрәтәсе дә бар. Шуңа күрә күпчелек вакыт аларны өйрәтүгә кайтып кала. Икенче гран-прига узып барышлы спектакль өчен Башкортстанның Мизгелләр татар халык театры лайык булды. Авылның халык театрларын, үзешчән театрларын шушы халыкка күрсәтүләре өчен бик зур рәхмәт менә безнең һәрбер тамашачылар исеменнән. Мин генә әйтмимдер аны, бөтен кеше әйтәдер. Мин менә бөтен спектакльләрне күпме булды, менә үзешчән спектакльләр барсын да карап чыктык. Шулай ук лауреатлар исеменә Опас балык бистәсе, Питрәч, Спас, Актаныш, Башкортстанның Яңавыл районы, Нефтекама, Пермь өлкәсе, Барда районыннан килгән коллективлар лайык булды. Миләүшә Альфанова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Китап укучылар эш өстәленә тагын бер яңа басма өстәлде. Татарстан китап нәшриятында басылып чыккан әлеге китап нәрсә турында, кемнәргә тәгаенләнгән? Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов әлеге һәм башка сораулар белән китапның авторына, китап бастыруда катнашучыларга мөрәҗәгать итте. 231 битлек әлеге саллы гына басманың авторы Казан Федераль университеты профессоры, педагогика фәннәре докторы, Россия табигать фәннәре академиясе академигы Җәүдәт Хөсәенов. Бу китапка карата фикерләремне интернетка куйдым мин. Алар афоризмнар рәвешендә барлыкка килделәр һәм алар үзләренең укучыларын таптылар. Алар бәя ала башладылар. Һәм аларның бәясе нигезендә мин рухландым һәм әйтеләсе сүзем Чишмә читләренә тиң дигән китапны бастырып чыгарга мөмкинчелек туды миңа. Гомере буе гаделлек эзләгән, намус, вөҗдан тәгълиматларына тугры калган Җәүдәт Абдулла улы гаҗәпләндерде мине. Дөресрәге сокландырды. Никадәр зур эш башкарылган дип сүзен башлады китапка кереш сүз язган Алмаз Хәмзин. Улар шундый итеп төзегән, менә афоризмнарны китабын бер утырып кына укып бетереп булмый, аны бик нык эшкә сеңдерергә дә кирәк. Ул бит мәгънәле сүзләр анда бит. Беләсең, менә шунысы кызык миңа. Шул афоризмнарда җавап бар. Сәхнә артисты түбән дәрәҗәгә төшсә, аңарда маймыллану башлана. Ничек, килешәсеңме? Бу бит минем өчен, бу бит бу тавыш бу. Бик тә төпле фикерләр. Анда бик күп ул монда. Җәүдәт Абдулла улы Хөсәенов бөтен яшәеше, бөтен эшчәнлеге белән яшь буынга рухи, әхлакый тәрбия бирү үрнәге булып тора. Китапның кыйммәте шунда. Мин үзем кулъязманы кулга алуга ук, мин әйтәм, нишләп мин укыган вакытта, мин көллияттә, мин университетта укыган вакытта шушындый китаплар булмаган икән дигән фикер килде башыма. Шуннан инде һәрберсен укыйм, редакциялыйм бит инде. Ай, мин әйтәм, мин дөрес яшим икән дип куанып куям. Кайберсенә инде. Мин бит дөрес ишетмим икән, миңа үзгәрергә кирәк дип шулай үземә редактор буларак кына түгел, шәхес буларак үземә кирәкле сыйфатларны алып бардым. Шуннан бу бик зур тәҗрибә туплагандай булды миндә. Китап 21 бүлектән тора һәм анда авторның күп еллар дәвамында интернетта дөнья күргән һәм моңарчы матбугатта басылмаган 6000-нән артык афоризмнары, әйтемнәре, фәлсәфи кызыклы фикерләре, хикмәтле һәм канатлы сүзләре туплап бирелгән. Соңгы елларда без клипик хәттер дибез. Шулай бит кыска гына җөмләләрне истә калдырырга яратабыз. Язучы менә шушы җөмләләрне тотып ала белгән. Аның безнең үз гаятькә кагылышларын сайлап алган һәм шул вакытта ул татар халык мәкальләренә хас булган ритмны, рифмны саклаган. Бу мәкальләр алар киңәштә, шул вакытта кисәтүдә, шул вакытта тәҗрибә уртаклашуда һәм шул вакытта телнең матурлыгын күрсәтүче шушында хикмәтле сүз тизмәләрдә.
Әлеге басма жиынтык һәр гаиләнең мәктәпкәчә һәм мәктәп учреждениелары, югары уку йортларында эшләүче хезмәткәрләр өстәлендә файдалы китапларның берсе булыр дигән теләктә калабыз, диелә китапның кереш сүзендә. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында күренекле язучы һәм җәмәгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Ринат Мөхәммәдиевнең 75 яшьлек юбилеена багышланган «Сират күперләрен кичкәндә» дип исемләнгән әдәби-музыкаль кичә булып узды. Иҗат бәйрәменең күңелле мизгелләре алдагы язмада. Юбилей кичәсенең исеме очраклы гына «Сират күперләрен кичкәндә» дип аталмый. Ринат Мөхәммәдиевнең әлеге исем астында язылган романы бар. Чараның сценарий авторы юбилярның тормыш юлын тәфсилә бирәнгәч, әлеге исемне тәкъдим итә. Без «Сират күперләрен кичкәндә» дип атадык бу кичәне. Дөресен әйткәндә, ул әзрәк язучында үзенең биографиясына туры килә. Чөнки һәрбер язучы кем генә булмасын, нинди генә язучы булмасын. Барыбер ниндидер бу тормышта «Сират күперләрен кичә». Язучы ул аның тормышы һәрвакыт катлаулы була. Менә шушынага басым ясап, без шушы әйтеп кичәнең исемен атадык «Сират күперләрен кичкәндә» дип. Юбиляр бик күп еллар Мәскәүдә яшәсә дә, күңеле белән һәр чак Казанда. 75 яшьлек юбилеенда Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә тугрыклы Татарстан халкы янәшәсендә үткәрәсе килгән. Сагынып кайттым Казанны, татар укучыларымы, чөнки 25 ел дип әйтергә мөмкин минем публичный дип әйтәләр инде урысча публичный очрашуларда Казанда булганым юк. 50 яшемне менә ничек билгеләдем Академия театрында, шуннан соң китеп барырга туры килде Мәскәүдә. Дөнья буйлап бик күп сәхнәләрдә булдым, Мәскәүнең барлык сәхнәләрендә булдым, ләкин Казан сәхнәсенә кайтуым бу 25 елдан соң. Ринат Мөхәммәдиев әдәбият дөньясына тәнкыйтьче буларак килеп керә. Соңрак авыл, шәһәр тормышы турында яза. Сәясәт темасында читләп үтми. 90-нчы еллардагы үзгәрешләрне, андагы теге җәмгыятьнең криминалләшүен ул бик билеп оста итеп сурәтләде үзенең шул вакыттагы әсәрләрендә. Моннан берничә дистә ел элек Ринат ага күренекле язучы Мөхәммәд Мәгдиев төркемендә укыган. Бүген исә ул үзе дә язучы, Габдулла Тукай премиясе лауреаты. Юбилей кичәсендә язучының төркемдәшләре дә бар иде. Алар әле иҗатка тартыла гына башлаган яшь Ринат Мөхәммәдиевне искә төшерделәр. Язучылык таланты күренәк иде инде, һәм ул үзе дә яшәрми иде. Һәм әгәр дә инде мин чыннан да язучы булып китсәм, dünyada en uzun familiyeli yazışı min bulacakmın икән диде. Биргә килүчеләр юбилер белән шәхсән дә таныш, китапларын укып та беләләр. Ошо 53 ел дәверендә без Ринат белән һәр даим аралашып тордык. Бик дусларбыз, гаилә дуслары да. Искиткеч кеше бу Ринат. Аның иң яратып ел сайын айрым укый торган китапларыннан берсе «Сират күпере». Бик яратып укыйм. Кичәдә тамашачыга язучының тормыш юлы, иҗаты турында мәгълүмат җиткерелде. Юбилярны Татарстан язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла котлады һәм берлекнең әдәбияттагы казанышлар өчен медален тапшырды. Тәбрикләп сүзләрен шулай ук Мамадыш районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Спиридонов җиткерде. Динә Нишмәтдинова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны вәгазь, аннан соң хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. 16 декабрь шимбә көнендә Казанда зур вакыйга Илһам Шакиров исемендәге концерт залында 24-нче Татар җыры фестивале уза. Быел тамашачыларны нинди яңалыклар көтә? Фестивальнең оешу тарихы ничек булган? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны бүген хәерле көн Татарстан тапшыруында Барс медиа компанияләр төркеме җитәкчесе Камил Гәрәев һәм танылган яшь җырчы Илшат Сафин белән әңгәмә барышыннан белерсез. Ә без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең Татарстан диния нәзарәте белән берлектә оештырган вәгазь телевизион ачык конкурсына җибәрелгән вәгазьләрне күрсәтүне дәвам иттерәбез. Бүгенгесен Кадрия абыстай Мәхмүтова яздырып җибәрде.
Аузу биллахи минаш-шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ субханаһу ва тааля Құр'ан Кәримнең Ғимран сүрәсендә 19-нчы аятында әйтә: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна дина гиндаллахил ислам. Иң хак дин ислам дине. Әйе, иң хак дин, иң пак дин ислам дине. Ислам тарихыннан беләбез, Гомәр радиллаһу анһу, икенче тугры халиф, мин Аллаһның илчесеннән ишеттем, ислам ул 5 трәккә нигезләнгән. Аның беренчесе шәһадәт кәлимәсе булса, икенчесе намаз уку. Намаз уку. Нәрсә соң ул намаз уку? Кайчан ул безгә фарыз булды? Намаз ул безгә 10-нчы пәйгамбәрлек елында Исра һәм Михраҗ вакыйгасыннан соң 5 рикъат намаз уку фарыз булды. Моның дәлиле булып Коръән Кәримнән Ганкабут сүрәсенең 45-нче аяты тора. Аллаһ субханаһу ва тааля бу аятта пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итә: "Эй Мөхәммәд галейһиссалам, син вахи ителгән аятларны укы һәм намаз укы." Ашлы вакытында вагазлар сөйләгәндә, я булмаса мәчет мәдрәсәләрендә дәрес биргәннәрдә шундый сораулар бирәләр. Намаз вакытында безнең уйларыбыз икенче якка чыгып китә. Ягъни дөнья эшләре буенча без намазда план кыра башлыйбыз инде диеп. Моны булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Җәмәгать моның өчен иң беренче мин шулай дип уйлыйм, шулай эшләргә кирәк тә, иң беренче без Аллаһ субханаһу ва таалядан истигъфар сорарга тиеш. Ягъни Аллаһ тааляның безне гафу итүен сорарга тиеш. Тәсбихыбызны алабыз да 99 тапкыр астагфируллах дип әйтеп намазга керешәбез. Инде икенчесе, намаз укыганда ихласлылык белән укырга. Ягъни Аллаһ таалядан хушук курку белән укырга. Нәрсә дигән сүз соң ул хушук курку белән уку? Ягъни Аллаһ тааляны без күрмибез, әмма Аллаһ тааля безне күреп тора. Без һәр даим менә намазыбызны укып торганда, шушыны онытмасак, безнең фикерләребез еракка китмәс, намаз ичендә калыр. Аннан соң тагын берсе әйтер идем, без инде мөселманнар, намаз укучылар, һәр вакыт намазга кертергә яңа сүрәләр өйрәнәбез. Аларны ятлыйбыз, онытылмас өчен намазларга кертәбез, булар барысы да дөрес, бик шулай да кирәк инде. Һәм шушы сүрәләрнең тәфсирләрен өйрәнергә. Ягъни нәрсәне аңлатасың бу? Гарәпчә без аны кызу гына укып, без аның тәмен белмибез. Инде үзебезнең телебездә тәфсирен укысак, тәфсирен ятлап калсак, без инде ул вакытта фикерләребез ялгышмас. Мәсәлән, без Фатиха сүрәсен укыйбыз көннән ничә тапкыр? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ияка нагъбуду ва ияка настагин, ихдинас сиротал мустақим дип сорыйбыз икән, без инде аның тәфсирен дә белергә тиеш. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз дибез Аллаһ Тәгаләгә, синнән генә сорыйбыз дибез, һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз безне туры юлга бастыр дип. Менә шушы аятларның тәфсирләрен белсәк, безнең фикерләребез намаздан чыгып китмәс дип уйлыйм. Аннан соң инде тәфсирне белергә кирәк дигәч, монда әйтеп китәсе килә. Аның өчен гарәп телен белү дә зарур. Юкка гына әйтмәгәннәр. Гарәп теле Коръән теле. Ягъни гарәп телен белгән кеше Коръәннең аятларын да тизрәк ятлый. Һәм инде намазда да аның фикерләре кырыйга чыгып китми. Аллаһның илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: намаз ул диннең терәге. Кем намаз укый, ул динне тергезгән булыр. Кем намаз укымый, ул динне җимергән кебек булыр. Бу хадисне Мөслим риваят итә. Я Раббым, һәммәбезне дә Аллаһның тыйганнарыннан тыйылып, кушканнарын үтәп яши торган мөселманнардан итсәң иде, Раббым. Һәм намаз укучылардан булып, динне без куәтләүчеләрдән булсак иде. Һәм дә Аллаһ субханаһу ва тааляның яраткан кулларыннан булсак иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Намазлыкка баскан кеше кыйбласына кайта. Барыгызга да кыйбладан тайпылмый яшәргә ясын дигән теләктә бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.